Алдагы сәлемебезне Ерак Владикавказ шәһәренә очрабыз. Бүген үзенең 4 яшьлек матур тулган көнен матур кыз бала Тимендарова Ясмина Ильясовна каршылый. Аны гүзәл туган көне белән Иске Пулатка бистәсеннән әбисе Джамиля Гакиловна, бабасы Нариман Гадилович Валиулловлар, апасы Рәмзия, тормыш иптәше Азат, кызлары Азалия һәм Лилия Диникаевлар котлыйлар. Ясмин абыз безне бик еракта яктыртып тора торган кояш сыман. Ул үзе җылы күңелле бала. Бездән еракта яшәгәнгә без аны бик нык сагынып торабыз. Әле ярый заманасы шундый. Ишетеп кенә түгел, видео элемтә аша күрешеп сөйләшеп тә була. Шушылай сагынуларыбызны бастырабыз. Ясмин абыз бик акыллы, матур, тырыш кыз. Ул рәсем ясарга, пазллар җыярга ярата. Ул шул кадәр бар нәрсәне белергә тели, бар нәрсә белән мавыгып тора. Күзебез генә тимәсен берүк балакаебызга. Көн артыннан көн сайын түгел, әкияттәгечә ул минут сайын үсеп, үзгәреп тора. Безнең тормышыбызны бизәүче, гаиләбезгә ям истәүче чәчкәбез. Бүген сиңа 4 яшь тула. Синең киләчәгең алда да җырдай матур булсын. Балачагыңда рәхәтләнеп, әтиле әниле, әбиле бабалы матур гына үс. Без сине бар җилдән саклап, ышыклап торырбыз. Кечкенә генә кызыбыз бәйрәм каршылый бүген. Аяз булсын һәр вакытта баш очыңдагы күгең. Сиңа насыйп булсын һәр чак бәхет диңгезендә йөзәргә. Бары матур көннәр генә язмышыңда күрергә. Син безнең алтын балыгым, ягымлы кояш нурым. Үсеп җиткәч булырсың син, Алла бирсә уң кулым. Матур гына елмаясың, биисең күбәләктәй. Әлегә син бик кечкенә, нәкъ курчак син бәләкәй. Кытлы булсын алтын алмам матур туган көннәрең. Алдагы җыр сыман матур усынла гомерләрең. Ясминочка, әлегә син бик бәләкәй, татар телендә яңгыраган сүзләреңне дә аңламагансыңдыр. Тик без әти-әниеңә саулык телибез. Алдагы җыр астына тыңлап, биерсеңдер дип өметләнәбез. Бәхетле бул балакай. Мені